3 ғасыр отырып шешмей болмас. Сәлем жамағат. Сіз Шоқмақшы каналында. Сіз Шоқмақшы каналында. Бүгін құяшсыз күн, искиткіш мотор һәм ярысы ғана жылы. Қысқасы жамағат, бүгін техник видео. Көптен түгел, шулай интернетта дүниялар кезгенде мен бір видеоға келіп жолықтым да, аны қарарға болдым менде. Қызық бет енді. Ол видео Криасан каналында 4G антенна ясау турында еді. Һәм бұл фикір меңа бик ошады. Һәм мен ясарға болдым. 4G антенна. Һәм ясадым. Һәм инде нәрсе килеп чыкканын, ничек эшләгәнен сезгә күрсәтәм, сезнең белән бүлешәм. Менә җәмәгать. Гапгади телефон. Бу магнит монда бары тик менә шул шыбыкны тотып торыр өчен генә тора. Бу телефон астында менә шундый спираль рәвешендә бөгелгән гапгади бакыр шыбык. Антенна вазифасын үтәсен өчен генә. Һәм инде телефонда минем менә шундый net монитор дигән программа бар. Монда минем бик искитмәле тотмый, начар гына тота. Хәзер менә шулай күзәтеп торсаң, -105, -102, -103. Менә бу шыбык менә шулай бара да, әнә тегендә антеннага таба китә. Антенна шул рәвешле эшләнелгән. Җәмәгать, бу антеннаны мин үземнең бер җиремнән уйлап чыгармадым. Бу антенна интернетта бар. Бөтен размерлары ничек эшләргә икәнен инде 1000 тапкыр чәйнәлгән. Ләкин шулай да мин аңлатып китәчәкмен, ләкин соңрак. Антенна тәрәс кырыенда тора һәм ул шәһәрдән килүче сигналны кабул итә менә монда үзенең шул түгәрәкләрендә. Ул түгәрәкләр бер-берсенә юнәлтеп ул сигналны монда баскын дийем инде, баскын дулкын барлыкка килә. Һәм ул менә бу дискта резонанслашып бермә-бер көчәя. Һәм аңа шыбык тоташтырган булу сәбәпле, ул менә шул шыбык буйлап спиральдә килеп туктый. Җәмәгать, телефон гапгади, артында берәйбер дә юк. Монда да бернинди җайланмалары юк. Net монитор дигән программага керәм. Мөгаен монда камерага ул күренмидер инде, ләкин сүземә ышанырга туры киләчәк. Монда хәзерге вакытта -89 децибел. Әгәр дә аны алсаң, ул шундук -102 га әйләнә. Куясың икән өстенә генә -87. Аласың икән -100. Бу нәрсәне аңлата җәмәгать, бу бер генә әйберне аңлата. Димәк, антенна чынлап та үз вазифасын башкара, үти. Димәк, антенна чынлап та эшли дигән сүз. Мин бу антеннаны ничек ясаганны әлбәттә төшердем. Хәзер шуннан өзекләрен куеп китеп, сөйләп тә китәргә. Минем ничек аны ясап маташканымдан башлыйк. Димәк, җәмәгать, менә шундый бераз романтик шартларда мин үземнең 4G антеннамны ничек ясаганын сөйләп китәрмен дип уйлыйм. Иң элек мин үземнең телефонга net монитор дигән бер приложение. Аның ярдәмендә операторыңның эшләү ешлыгын белеп була. Ягъни минем Литайның эшләү ешлыгы B3 1800. Бәлки күренәдер, B3 1800. Ягъни минем челтәр 1800 МГц эшли. Челтәрнең нинди ешлыкта эшләгәнен белгәч, антеннаның размерларын билгеләү берни тормый, чөнки махсус сайт бар аның өчен. Сылтамаларын әлбәттә аска куеп калдырам. Анда башта атаң башы чаклы киреш сүз. Киреш сүзнең астында аннарысын калькулятор бар. Анда менә шул белгән ешлыгының санын тыгасың да, һәм ул сиңа менә бу антеннаның бөтен параметрларын үзе чыгарып бирә. Шул параметрлар буенча түгәрәкләр кисәргә кирәк һәм түгәрәкләрнең арасын билгеләп беркетергә генә кирәк. Бетте. Аннарысы инде бер чыбык ябыштырасы. Ул чыбыкның икенче өчен телефон астына бөгеп кенә куясы. Криасан каналы үзенең антеннасын бакыр пластинадан ясый. Һәм инде мин дә Криасаннан калышмаска булып, шалтырата башладым кибетләргә. Бакыр пластина эзләп белештем. Шаллыда бар. 432 сумга, ягъни 1 килосы. Һәм гомумән алганда ул бер пластина сиңа 4000 дә ничә сумга чыга. Бу минем кесә бюджетына бераз сыеш. Шулай итеп бакырдан баш тартырга туры килде һәм авылдан каядыр шунда әллә кайларда җир астында җиргә яртылаш күмелеп яткан колай кисәген тартып чыгардым да һәм өйгә алып кайттым. Юдым һәм инде үземнең кулларымның кайдан үскән белгәнгә күрә, рисковать итеп тормадым дигәндә, алдым чиста кагаз битләре, шунда циркуль белән үземә кирәкле размерлы түгәрәкләр сызып чыктым. Шул түгәрәкләрне кистем. Аннарысын җилем белән ул түгәрәкләрне калыйга шәпеп куйдым өстенә. Аннарысын инде калайларны менә шул түгәрәкләрне бик тупас кына кискәләдем, шакмаклап аерым-аерым кисәкләргә. Менә шул түгәрәкләрне миллиметрына хәтле төгәл иттереп
Калай кайчысы белән кисәргә идем. Кистем, үлчәдем. Беренче өчесе диаметрда 1 мм зуррак булып чыкты. Шуңа күрә мин яртышар миллиметр алып аттым кырыеннан. Икенче көнне иртән бу түгәрәкләргә тишекләр тиштем һәм дә инде ул түгәрәкләрне бер-бер утырта башладым. Аннары соң инде антеннаны җыеп бетергәннән соң телевизионны чыгып алдым. Икенче дискның корпусына шулай эретеп ябыштырып куйдым. Менә минем антеннам шулай әзер булды да. Һәм инде мин эшләгәндә күрсәткән идем. Антеннаның тоту сыйфаты шулай дигәнме, ул гел үзгәреп тора, уйнап тора. Бу бәйле бары тик бер әйбер белән генә, чөнки минем антенна карап тора. Шәһәргә таба, ул шәһәргә карый юл аша. Ә юлдан машиналар үтәгән. Һәм инде машина антенна белән каланча арасында булгач, челтәр кисәк кенә өзелә. Шуңа күрә җәмәгать, мин килдем махсус менә монда Лировага һәм алдым менә шундый телевизион чыбык. Монда 10 метр чыбык булырга тиеш. Минем максатым хәзер антеннаны өскә түбәгә менгезеп, шунда беркетеп кую. Шундыйрак хәлләр җәмәгать, шундыйрак антенна чынлап та эшли. Мин уйлап чыгарган әйбер түгел. Бөтен сылтамаларын калькуляторны, Креасан каналының видеосын һәм бәлки тапсам бүтән әйберләрне дә мин шунда аска беркетеп куячакмын. Лайклар, дизлайклар шәпегез, каналга язылырга онытмагыз һәм барыгызга да уңышлы көннәр.